Әлеге мәчет төзелеш вакытында берничә исемен алмаштыра. 1988 елда аның мәхәлләсе Сәлам нуры исеме белән теркәлә. Аннары янындагы урамга нисбәтле аны Кылгали дип йөртә башлыйлар. Һәм инде ниһаять бүгенге көнгәчә сакланган Хозайфа ибн әл-Ямани исеменә лаек була. Әссәламу алейкум! Бүген без сезгә Советлар Берлеге юкка чыкканнан соң төзелгән тагын бер мәчет турында сөйләрбез. Халыкта аны Хозайфа мәчете дип йөртәләр. Хозайфа мәчете 1995 елда Горки микрорайонында төзелә. Хәзерге вакытта ул Юлиус Фучик урамы 52-нче йорт адресында урнашкан. Ушбу гыйбадәтханәгә исем пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямның көрәштәшләреннән булган Хозайфа ибн әл-Ямани хөрмәтенә бирелгән. Хозайфа радиллаһу анһу бик үзенчәлекле сахаба, чөнки аны ансарлар да, мөхаҗирләр рәтенә дә кертеп карарга мөмкин. Аның әтисе Мәккә кешесе була, әмма Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллямга пәйгамбәрлек иңгәнче аңа Мәдинәгә күчеп китәргә туры килә. Анда инде аның Хозайфа исемле улы туа. Хозайфа радиллаһу анһуның үтә дә кыйммәтле бер сыйфаты була. Ул нәрсә генә булса да аңа ышандырган серләрне саклый белгән. Аллаһ Тәгаләнең илчесе фақат Хозайфа ибн әл-Яманигә генә Мәдинә мунафикларының, ягъни мөселман булып кыланып, асылда исламга зыян салырга тырышучыларның исемнәрен атаган. Шунлыктан Хозайфа радиллаһу анһуны пәйгамбәрнең серләрен саклаучы дип йөрткәннәр. Хозайфа мәчете проектының авторы архитектор Владимир Белицкий. Гыйбадәтханә тар гына урында биек йортлар арасында урнашкан. Бинасы 2 катлы, яктыртылган цоколь каты да бар. Мәчет гөмбәзле түбә белән капланган, манарасы төньягында куелган. Аның кәүсәсе керү корылмасы күчәре буйлап менә. Шул ук яктан аван вестибюленең кыек чыгынтылы яңкырмасы күренә. Ярым түгәрәк михраб бер кыеклы түбә белән капланган. Ул мәчет диварлары чыгынтылары эчендә бераз яшерелгән сыман. Ирләр өчен мәчеткә керү бинаның төньяк тәрәсеннән ясалган. Аларның гыйбадәт заллары 2нче катта көйләнгән. Хатын-кызлар мәчеткә көнчыгыш фасадтан керәләр. Гыйбадәт залы 1нче катның көньяк өлешендә корылган. Хатын-кызлар һәм ирләр вестибюльләре тирәсендә гардероблар, тәһарәт бүлмәләре, хезмәткәрләр өчен бүлмәләр бар. Цоколь катының төньяк өлешендә уку бүлмәләре урнашкан. Мәчетнең 2нче катына ирләр вестибюленнән 3 өлешле, ә хатын-кызлар залының көньяк-көнчыгыш почмагыннан 2 өлешле баскычтан менәргә була. Залның ортасында куелган 4 багана тәрәзәле барабан өстендәге зур 8 кырлы ук сыман гөмбәзне күтәрә. Төньягыннан исә 4 буынлы манара менә. Мәчет нигездә традицион стильдә башкарылган. Аның баскычлы буынлы, нык бүлгәләнгән формаларыннан тыш, архитектурасына шәрык мотивлары да хас. Фасадлар кадимий заманча ысулда бизәксез башкарылган. Безгә Хозайфа мәчете төзелгәнче үк мәхәллә оешуыннан алып, ушбу гыйбадәтханәнең бүгенге көненә тикле шаһиты булган Габделбәр абый Госмановтан мәчетнең тарихын сорашу насыйп булды. Аның сүзләренчә, монда 1988 елда мөтәвәллия җыела башлый. Ул 10 кешедән торган. Беренче вакытларда, төгәлрәк әйтсәк, 1989 елда мәхәллә халкы намазларны Яшьлек кинотеатрында укыган. Ә инде 90-нчы елларда мәчет төзелеше өчен кирәкле документлар җыю эше башлана. Төзелешкә финансларны шактый зур өлешен Харәт әмирләреннән булган иганәчеләр бирә. Халык үзе дә акча җыя. Һәркем булдыра алган кадәр ярдәм күрсәтергә тырыша. Кайтарылган кирпечне урнаштыруда бабайлар гына түгел, хәтта әбиләр дә катнаша. Беренче җәмәгать намазын мәчет әле салынып беткәнче үк беренче катта укыган идек. Ул көнне кыеп яңгыр яуды. Анда әле тәрәзәләр дә юк иде. Тәрәзәләр урынына пакетлар ябып укыдык дип искә ала Габделбәр абый. Хозайфа мәчетенең беренче имамы, татар дин эшлеклесе, Бөек Ватан сугышы ветераны, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Харис хәзрәт Салихҗан булган.
2008 елда мәчет янында 2 катлы мәдрәсә бинасы төзелә. Хәзерге вакытта анда 500-гә якын шәкерт укый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның бишектән алып ләхеткә кадәр гыйлем алу фарыз дигән хадисенә муафик рәвештә, монда 6-7 яшьлек балалардан алып 96 яшенә җиткән әби-бабайларга хәтле дини белем ала. Мәчет үзенең гадәттәге хезмәтеннән тыш балалар йортлары, картлар йортлары белән дә эш алып бара. Гыйбадәтханә янында инде 1 елга якын сыендыру йорты, приют человека эшләп килә. Анда мохтаҗ халыкка көн саен кайнар ризык тараталар. Әлеге приютны электр уты белән Хозайфа мәчете тәэмин итә. Казанның 10-нчы микрорайонында шәһәр пейзажының ылпат бер бизәге булып торган Хозайфа мәчетенә бүгенге сәфәребез тәмам. Киләсе очрашуларга хәтле. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.